Сәлем дуслар, Сәйлән фестиваленең 3-нче финал өлеше. Катнашучыларыбыз бүген Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе ярдәме белән гамәлгә куелган балачак җыры конкурсында җиңү яулаган җырларны башкарачак. Әйдәгез жюри белән танышабыз. Бүген бездә жюрида Салих Сайдашев исемендәге зур концертлар залы солисты, Казан консерваториясының опера студиясы солисты һәм Илһам Шакиров исемендәге татар моңы халыкара конкурслар бәйгесе лауреаты Илгиз Мөхәддинов. Рашид Вахабов һәм Әлфия Авзалова исемендәге халыкара конкурслар лауреаты Татьяна Ефремова. Арумысыз? Арубыз, Аллаға шүкір. Һәм Казан шәһәре филармониясының солисты, Татарстанның ат казанган артисты Амир Әхмәдишев. Сәлемсез, хөрмәтле алып баручы. Исәмсез. Инде, мөхтәрәм жюри, сезнең белән таныштык. Елмаеп кына миңа елмаеп торасыз, ә инде балаларны ничек каршы алырсыз белмим. Иң мөһиме сезгә уңышлар һәм гаделлек теләп тапшыруыбызны башлыйбыз һәм беренче катнашучыбызны чакырабыз. Беренче катнашучы Милина Хәйруллина. Baba sağında matur bala şah bulsun. Ruslar kız bulsun. Zenger kız bulsun. Matur bala şah bulsun. Ruslar kız bulsun. Zenger kız bulsun. Matur bala şah bulsun. Минемчә Милинаның дуслары бик күптер дип уйлыйм, чөнки елмаеп торган кызларның дуслары күп була инде ул. Инде мөхтәрәм жюри, сезнең игътибарыгызга бер кичкенә генә нюанс. Әлеге җырларны безнең балаларыбыз 2 атна элек кенә әле алдылар, белделәр нинди җыр җырлаячакларын. Менә шул 2 атна эчендә укып та, әзерләнеп та өлгерергә кирәк. Шуңа да истә тотарга кирәктер дип уйлыйм. Әйдәгез, Илгиз Мөхәддинов. Миңа бик җыр ошады. Милина, сіз де бик ошадыгыз. Сіз менә ничектер җырга кирип китеп, менә безнең беренче җырчы булып чыгып, бу чыгышта Сәйләндә ничектер дәрт көч биреп җибәрдегез. Бик яхшы. Миңа бик ошады, дөресен әйткәндә.
Жырда ашады сіздің органик яқтан да барлық биюләрегіз, жырлауларығыз. Микрофонында бик яхшы тотасыз. Югары ноталар алган вакытта жыраграк алып куеп, барлык дәрәҗәсе бик югары. Сезгә уңышлар теләп карам. Рәхмәт. Һәм Мин әлегә 9 биреп калдырам. 9 сәйлән биреп калдырам. Чөнки әйтүемчә чыгышта бик матур булды. Киемегез дә бик матур, үзегез дә бик матур, үзегез дә сөйкемле. Ләкин ниндидер булса да бер теге 99%-тан 1% калырга тиеш. Киләчәккә үсеш булып. Әме? Рәхмәт. әйдәк җегетләр эстафетасы киткән исә Әмир Әхмәдишин. Милина, исәнмесез? Безнең көнебезне шулкадәр матур итеп башлаган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Чыннан да сез бу җырны бик матур башкардыгыз. Тотышыгыз сәхнәдә дә бик сөйкемле, үзегез дә бик итәгатьле, тәртипле кыз булып күренәсез. Миңа гомумән әйткәндә, сезнең чыгышыгыз бик ошады. Миннән сезгә 10 сәйлән. Рәхмәт сезгә. 10 сәйлән, иң югары бәя әлегә һәм Татьяна Ефремова. Милина, исәнмесез? Мин бүген кырыс жюри булырмын дип уйлаган. Без дә шуны көтәбез дөрес. Бу матур кыз сәхнәгә чыккач, мәйдән маңа ничек инде теге авыр сүзме, теге ниндидер мөмкинчелекләр әйтеп була. Беренчедән миңа теге кызлар буларак прическагыз бик ошады. Сезнең костюм бик ошады. Беренче булу ул бик авыр. Сез үзегезне сәхнәдә бик әйбәт тоттыгыз. Мин сезгә 10 балл куям. Афәрин. Милина, сине инде бик югары бәя белән озатып калабыз. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Кызлар бездә менә дигән Әдилә Ишалинаны каршы алыйк әле. Аягымда шитекләр, үзләре биетәләр, күбәләктә ишертеп гел сәхнәдә йөртәләр. Әхшигүле шитекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Әхшигүле шитекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Тыпыр ди, бернигә дә карамый, дәртле матур шәпкиләрдә шитекләрен тик тормый. Әхшигүле шитекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Әхшигүле шитекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Бас әле, күңелләрне аш әле. Шитекләрне киямін, мин булдырам диямін, жыр биюле балачакны кадерләрен беләмен. Әхшигүле шитекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Әхшигүле шитекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Әхшигүле шитекләр, аллы гөлле бизәкләр, үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Үкшәләрдән утлар чәй ялкынлагыш йөрәкләр. Афәрин Әдилә, бер аккыш кебек басып тора монда бит. Инде бас әле дигәч, шундый сүзләр чыга башлагач, мин инде никтер Татьянадан башларгадыр дип уйлап куйган идем. Сезгә карап торганда гел елмаясы килә. Шундый елмайыгыз шундый матур. Җырыгыз бик матур, костюмыгыз бик матур. Миңа сезнең чыгышыгыз бик ошады, ләкин
Кушымтаның иң башында сүзләрен аңлап бетермәдем мин. Может, мин генә аңлап бетермәгәнемдер. Һәм менә җырның иң башында, куплетның башында менә астагы ноталарны мин теге аңлыйм, аннары өстәге ноталар булгач, буларын астагыларын авыррак җырларга. Менә ул астагы ноталарны әзрәк надо укрепить. Менә монда бик әйбәт звонка өстәге ноталар. Ә менә бу әзрәк теге просадкага китә дип әйтимме соң инде. Менә бер уровеньда булырга тиеш. Беренче сүзләре дә ишетелергә тиеш. Ә була миңа бик ошады. Бик зур рәхмәт. Әнини сүзләр идән Әкши гүле шитекләр, аллы гүлле бисәкләр, үкшәләрдән утлары шәй ялкынлагач йөрәкләр. Әкши гүле шитекләр, аллы гүлле бисәкләр, үкшәләрдән утлары шәй ялкынлагач йөрәкләр. Вот хәзер аңлашылды. Хәзер аңлашылды. Рәхмәт. Әйе, Зур рәхмәт. 9 балл. 9 Сәйлән. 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 Афәрин, Афәрин Әдилә бик әйбәт. Бик әйбәт. Амир. Сәхнәгә чыгуыздан ук менә гомумән сезнең образыгыз, костюмыгыз чыннан да менә бик матур. Шитекләр менә турында бит җыр, шитекләрегез дә менә теге бәйрә җырның төп герое да менә әйтик, бик матур күрсәтелгән. Шул ук вакытта мин үземнең коллега белән килешәм. Шул ук минем менә нәкъ шул ук тәкъдимнәр язылган. Артикуляция мәсьәләсе буенча эшләргә. Беренче куплетны башлыйсыз, чыннан да анда бик теге түбән ноталар. Шул вакытта аларны актив рәвештә бирергә кирәк. Миннән сезгә 9 Сәйлән. Бик зур рәхмәт. 9 Сәйлән, Афәрин һәм Илгиз Мөхәддинов. Коллегалар барлыгы әйткән сүзләргә кушылам мин, име? Һәм сез хәзер безне аңлагыз, без сезгә әйтәсез сүзләр, сезгә киләчәккә бары тик үсеш кенә булып торачак. Әйе, без сезне берничек тә теге үгетлисебез килми, име? Бары тик киләчәктә сезнең яхшы гына булсын дип беләбез. Коллегалар әйтмешли, башында бәлки сезгә тональностьта әз генә түбәнрәктер дип тыелды миңа бер вакытлы. Без тональностьны күтәреп караган идек. Әйе. Минем өске ноталарым Өсте югарырак уже. Азрак, Сөз, әйе. ага. Әйе, аңлашылды. Үзенә карата җыры да диапазоны бик киң. Менә сезгә хәтле булган Милинның җыры да шундый җыр иде. Ижекләр. Актыкта да җөмлә ахырларында да йотылып аладыр, чөнки сезгә тын алырга вакыт тыман тыелды. Һәм бию. Мин карап торганда беренче тапкыр беренче куплетта ничектер күземә төшкән, әйтәм, икенче куплетта башлангач карарга кирәк. Бәлки җөмлә башында биемичә җырлап карарга кирәктер. Сезнең барлыгы мин үзем биеп җырларга яратам, әйме? Ләкин менә бары тик шул беренче бию җөмләсенә туры килгәндә тыныгыз кысыладыр бәлки. Теге ул физиология барбыр, ниндидер кыенчыклар килә, авырлыклар. Булай мизгә уңышлар телим. Сезнең бар да бик яхшы, киң диапазонлы җыр, бик авыр җыр. Без сезгә менә сезгә 13 яшь, әйме? Без сезгә шуның өчен туплап җөмләләр әйтәбез. Сез бит инде киләчәктә зур диз ала берсә. Уңышлар теләп калабыз. Мин сезгә бүгенге көндә Интриганы саклап кала беләсез, Илгиз әфәнде. Бу матур балага күпме бал куясыз сез? Без бала әйткән ничек җиңелиме? 9 Сәйлән куям. 9 Сәйлән куябыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Дилә. Һәм инде шундый матур сәләтле баланы затып та калабыз. Исән сау, уңышлар. Күрше Кардәш Республикасыннан Марат Әхмәтҗанов. Шуары шундай
тик туған яғында қадірлі тауышлар әркімге туған яқ бір гена сен туған жерінің қадірін білген әркімге туған яқ бір гена сен туған жерінің қадірін білген сен туған жерінің қадірін білген Марат әфәрин, шын-шынлап син жырлаганда үземнең туган якларымны күз алдыма китереп утырдым. Әмир Әхмәдишин. Марат, исәнмесез? Саумсыз. Миңа сезнең чыгышыгыз, менә гомумән әйткәндә, бик ошады. Менә үземә язып куйдым. Җыр менә алып баручы әйткәнчә, чыннан да ул бик иштәлекле, бик матур, мелодиясы шундый менә күңелгә үтешле. Аннары миңа шулай ук ошады сезнең сәхнәдә тотышыгыз. Чын ирләрчә сез менә 14 яшь булса да сезгә бары тик уңышлар. Миннән сезгә, Марат, 10 сәйлә. Зур рәхмәт. Әфәрин, рәхмәт. Әйдәгез, кызлар, егетләр турында нәрсә әйтерләр микән? Марат, исәнмесез? Саумсыз. Дөресен әйткәндә, сез җырлаганда мин сезнең өчен шул кадәр борчылдым. Теге физиологик яктан аңлаганда, менә җырчыларда төрле хәлләр була. Үзеңнән тормаган ниндидер ситуациялар, һәм без сезнең ситуацияны беләбез, һәм менә шулай чыгып җырлагач, шундый җыры авыр, ничек кенә башкарып чыгарсыз дип утырган. Чөнки әле модуляция булгач, Илгиз белән бөтенләй борчылып куйдык. Уйлап утырдык, лишь бы шул теге югары ноталарны әйбәт кенә үзенә зыян китермичә алсын Әтәч дип. тотмыйча гына дип әйтик инде. Әйе. Мин сезгә 10 сәйлән куям. О, шәп. Ул мораль яктан бик авыр чыгырга мин үземне искә төшердем. Шул яшьтә чыгып, ул авырлыгы, ул читенлеге киләсең, бер көнне баянның бу телемдә җырлыйсың, икенче көндә укытучылар белән, укытышым белән беренче тапкыр җырлаганда шул яшьтә. Баянның бу ягын белән җырлыйсың, икенче көнгә киләсең, монда телем юк уже җырларга, шул хәтле түбәнгә төшәсең. Мин курыктым синең өчен бүген. Модуляциядә киткәч, биллаһи газим, я Раббым, әйтәм, саклап кына калка, җырлап кына уңышны, җиңкар өчен сакланып йөр бүгенге көннәрдә менә. Ул вакыт менә яки тиз бетә ул, яки озаграк барырга тиеш. Югары ноталарны эшләп була ул. Аңа вакыт бирелә. Аст түбән ноталарны эшкәртелә тоже. Ләкин менә анда урта диапазон бар, име? Аны бөтен кеше оныта. Орта позициядагы булган ноталарны җырларга өйрәнсәң, югарыга китергә җайлырак булачак. Чөнки ул переходной ноталар. Аны менә бу яшеңдә, менә хәзер, менә синең иң менә шундый вакытың, менә шул урта золотая середина, дип атыйлар инде бездә. Шуны эшләргә, киләчәккә ул сиңа зур фундамент булачак, югары ноталарга менергә. Җырда бик матур, менә әфәрин, менә айру, менә шуннан шундый шәп җыр, менә икенче җыр. Бүгенге көндә миңа ошаган, һәм үземә аласым килә торган. Име, сиңа уңышлар теләп калабыз. Илгизгә ничә сәйлән куясыз? Мин дә сиңа 10 сәйлән. Мин дә сиңа 10 сәйлән куям. Зур рәхмәт. Дөресен әйткәндә. Марат, 30 сәйлән. Зур рәхмәт. Әйе, рәхмәт сиңа, әйе, затабыз сине. Сау бул, уңышлар.
Минемчә, бу кыз һич кенә дә дулкынланмыйдыр. Асел Сәләхова. Авылга кайтырга дип көтеп алам җәяен анда минем әбием анда минем бабаем бөтен дөньяем яшел йөгерәләр чибилә им файдалы сахава бары авылда диләр Hey дәү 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 дәвни дәү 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 дәвәти гел кунакка дәшәләр гел кунакка дәшәләр дәү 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 дәвни дәү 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 дәвәти Алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Hey! Әбинең тәмле чәе, бабаемның көлүе, рәхәт итә җыяен, җәен һәчә күңеле. Әти әниләр белән авылны яратабыз, шуңа каникул сайын без кунакка кайтабыз. Hey, дәү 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 дәвни дәү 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 дәвәти гел кунакка дәшәләр, гел кунакка дәшәләр. Дәү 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 дәвни дәү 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 дәвәти алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Hey! Hey, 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 hey! Oh, hey! Hey, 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 hey! Oh, hey! Дәү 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 дәвни дәү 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 дәвәти гел кунакка дәшәләр, гел кунакка дәшәләр. Дәү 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 дәвни дәү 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 дәвәти алар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр. Рәхмәт. Асылның сәхнәгә чыгуы һәр вакыт бәйрәм инде ул. Бәйрәм ниндидер энергетикасы бар һәм Илгиз Мухаддинов гадәттә соңгы сүзне әйтә иде бу юлы анардан башлый әле. Сәлам. Чыгышың бик матур иде. Миңа дыхание гына ничектер туры китерүләре генә ошамады, әз генә. Ну, җыр миңа ошады, син җөмләләп уйлыйсың. Ансы шәп. Ләкин ул менә җөмләләрнең ничектер тыналулары җитмәде бугай сиңа. Чөнки ахырларында өлгермичә ташлап, яңа сулыш алып, икенче җөмләгә җиткәсең килгән, була бик матур бөтен нәрсә. Диктион әз генә вакыт, менә кичкенә тиз җөмләләрне әйткән чакта, теге согласноларны ишетмәле. Булай бик матур бөтен нәрсә. Үзең дә бик матур. Рәхмәт. Еңдә. Мин сиңа 8 сәйлән куям. 8 сәйлән, шулай ук югары бәяле команда. Инде Татьяна Ефремова. Асел исәнмесез? Исәнсез. Миңа сезнең чыгышыгыз бик ошады. Зал белән эшләү менә безнең белән бергә элемтәгә керү менә ул бик әйбәт. Ләкин шулай да менә күңелле җыр булсын дип, биимдә җырлыйм дип дигән уй артыннан барганда, менә Илгиз белән мин бик килешәм. Һава турында онытмагыз. Бер сүзне ташлап китеп, икенчесенә тизрәк барам дип, алай лучше әкрен генә, лучше аны биимәскә. Но сүзен әйтеп бетереп, урынында башлап, җырлый башларга 9 сәйлән куям. Рәхмәт. Шәп һәм Амир әфәнде. Асел исәнмесез? Мин дә сезгә 9 сәйлән куям. Миңа калса бу җырыгыз бүгенге көнгә әле эшләнеп бетелмәгән. Чөнки миңа нәрсә җитмәде. Чыннан да сулыш мәсьәләсе турында менә күп сөйләделәр. Һәм миңа мелодичность җитмәде. Чыннан да менә теге үзек итеп сез менә кайбер җөмләләрне, сүзләрне ыргытып җырладыгыз. Менә шуңа күрә бу җырны әле эшләргә кирәк. Аны онытмагыз, җырлагыз, укыгыз. Һәм Алла бирсә, барысы әйбәт булачак. Рәхмәт. Шулай да минемчә син инде тиянеңнең әби бабайларыңның да горурлыгы. Рәхмәт сиңа.
Айсылу Мөхәммәтҗанова дигән кызыбыз бар. Әйдәгез аны каршы алабыз. Bizge ananı kadecan Küpe jırlar sina yazılan Jan sazınan saf yürekten Don jırlıyman senin nazına Jürümüşsün yıraklarga Qargılaştay gibi qağına Bəhər birsin, şadlı birsin Yüreklarına qağılıb Həniyim, əngəyim, aziz keşim Dünya yoxdasın, sen birgensin Ömrüm yolunda ferişte bulup Bir Xudaydan oxru kelgensin Həniyim, əngəyim, aziz keşim Dünya yoxdasın, sen birgensin Ömrüm yolunda ferişte bulup Bir Xudaydan oxru kelgensin Bir Xudaydan oxru kelgensin Həniyim, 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 həniyim Әнисен искә төшереп җырладымысың? О, Айсылу. Инде җәмәгать мөхтәрәм жюри Әмир Хаман нәрсәдер яза. Шуңа күрә Татьяна. Айсылу, исәнмесез? Исәнмесез. Сіз жырлай башлаганнан ук мен сіздің тембрына просто сіздің тембр минем үшін йөрәккә май булып ятты. Мен хатын кызларың мен шундый астагы ноталарын тыңлап бик яратам. Шундый чиста, шундый бархатный. Миңа сіздің тембрыгыз бик ошады. Ләкин өстәге ноталарга барганда каушамаска, өстәге ноталарда именно четко попадать. Занижать, завышать кирәк түгел. Әни турында жыр. Шуңа күрә өстәге ноталарны кычкырырга кирәк түгел. Кычкырырга кирәк түгел дигәч тә дыханидан төшергә кирәк түгел. Менә дип жыры матур. Үзегез бик матур. Сез чыккач, мен сезнең финалга карап куйдым сразу. Сезне тыңлаганда бала жырлый дип уйламыйсың. Сезнең тембрыгыз миңа бик ошады, әмма менә шундый нюанслар белән эшләргә кирәк булачак әле. Аңладым, рәхмәт. Татьяна Ефремовадан Тугыз сөйлән. 9 сөйлән. Рәхмәт. Афәрин, рәхмәт сезгә. Я калса бу җыр шәхсән минем уйлавымча, бу җыр сезгә яшыгызга миңа калса килешми. 13 яшьлек кызга бу иртәрәк. Һәм вокал ягыннан да, вокал ягыннан мин яздым, тональность түбән минемчә. Әй. Тональность түбәнрәк сезгә булды. Күтәрергә Сезнең була иде. тембрыгыз ул шундый чыннан да бик киң, матур, шундый чыннан да бик шундый Түбән ноталар матур бик ноталары бар, матур мен сезне тыңлау бик рәхәт. Ну, тональностьны эзләү, интонирование мәсьәләсе, мен вокал мәсьәләсе нюанслары монда булды.
Шуңа күрә 8 сәйлән. Рәхмәт. Өметле карашлар белән без инде хәзер Илгиз Мөхәддиновка карыйбыз. Шуннан да барлык булган сүзләргә кушылам мин җырлар. Шуннан ярты тонга югарырак тикшереп карамаган идегезме? Киң диапазонлы. Мин бер жюри белән килешмәсәм әйтергә ярыйман. Кайсысы белән? Амир Амир белән. белән, әйе. Мин аның фикере белән килешәм, Ләкин- но Так. жырны бит алар үзләре сайламый икән Әйе, бит. шул, мин шуны әйттем бит инде. Әмир бит аңлатты, ни өчен койды ул. Ул җыр сайлау өчен түгел, интонацион. Миндә гафу итегез, миндә 8 сәйлән куям. Булды бит. Вокаль ягыннан да әйтәм, дөрес интонацион моментлары җитеп бетми. Әлбәттә, сезнең түбән ноталарыгыз бик матур. Бик матур. Ярты тонга күтәреп булса да, минемчә. Әйе, Минемчә. Минимум. Минимум, ярты тонга гына. Чөнки алар ярты тонга күтәрсә, сезнең тагын да зуррак, киңрәк булыр дип уйлыйм мин. Бар тик уйламамча, бу сезнең вокал мөмкинлекләрегезне белмәгәнгә теге тональный планнарны без әйтә алмыйбыз. Бу безнең бары тик менә бүген ишеткән әйберне генә әйтәбез. Интонацион яктан да әйтеп үткәнчә, югары ноталарга чыннан да бик теге салмак кына кергәч, чөнки монда куркып кына ничектер әнием. Резкий скачокларны карабаларга кирәк киләчәктә дә укытышыгыз беләнме? Распевка вакытында менә интервальный распевкаларны әйтеп карагыз. Чөнки түбән ноталар сезнең бар, менә югарыларны диапазонны әз генә киңәйтергә кирәк минемчә. Шул җырларны җырлар өчен. Менә идеаль форматта булышын өчен, Сезгә бары тик уңышларга теләп калам. 8 сәйлән куям бүгенге көндә. Бүгенге көндә. Рәхмәт. Җыр өчен. Айсулу бардай бетер бит. Яхшымы? Әйе. Син барлык сүзләргә колак салып, әлбәттә, синең әле барсы да алда, синең яшеңдә әле кайбер җырчылар, жюрилар әле сәхнәгә дә чыкмаган булган, менә беләсең, аннары гына чыга башлаган. Сиңа уңышлар, рәхмәт. Без әйткән сүзләрдән сезгә бары тик нәтиҗә генә эшләргә кирәк. Киләчәккә бер адым үсеш эшләргә менә шундый сүзләрне ишетеп, алга эшләргә кирәк дигәнне аңларга гына тиешсез. Рәхмәт сезгә бу киңәшләрең өчен. Шуннан да бик күп бәйгеләрдә бит менә вокаль бәйгеләрендә чыгасың, җырлыйсың әйтик. Аннар просто списокта үзеңне тапмыйсың. Нәрсә ошамады, беркем дә әйтми. Беркем дә бер нәрсә дә аңлатмый. Ә монда сезгә менә 3 артист, 3 җырчы ниндидер тәкъдимнәр бирде. Шуңа күрә сез Иң кыйммәте шул бит инде ул, сезнең фикерегезне ишетү. нәкъ шулай. Әйе, син бу киңәшләрне тыңлап ниндидер нәтиҗә ясарсың дип уйлыйбыз. Инде жюриларның адресларын без сиңа үзебез бирбез, яме? Инде рәхмәт сиңа, сау бул, исән сау булышлар. Уңышлар. Бер шаян гына, шук кына егетебез бар безнең. Сәйит Әхмәтҗанов ул. Каршы алыйк әле без аны. Рингтон. Сибә кояш нурын безгә балкытып барыр юлны. Килдек тормышны бизәргә тотынып кулга кулны. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизеп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизеп зур-зур юллар саласы. Мне тоже кажется, что-то. Амирдан срали? Үзе җырлый микән? Так, чисто кого-то плюс. Юк инде, үзе, конечно. Чулпан йолдыз юл күрсәтте ялгызда безнең эзне. Киләчәктә илебездә зур эшләр көтә безне. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизеп зур-зур юллар саласы. Күңеле балачак без замана баласы, алдагы тормышны бизеп зур-зур юллар саласы.
Твоя тема. Көңілі балашақ біз замана баласы, алдағы тұрмышны безіп зор-зор yollar саласы. Сәйит әфәрин сиңа синең кебек жырлап та гимнастикада ясаган кеше булмады әле монда. Булдырасың икән, инде безнең жюриларыбыз хәзер сиңа барсында барлык дөресен синең чыгышың буенча хәзер әйтәчәкләр. Дөресен генә әйткәндә, син шундый чиста җырлыйсың. Биллахи газим гафу ит. Припевны гына җырлап җибәрә Әйе, алмыйсың? үзең музыкасыз. Әйдә акапельно. Көңілі балашақ біз замана баласы, алдағы тұрмышны безіп зор-зор yollar саласы. бит, өзі де. Вау, молодец. Біз бір вакыт мәйтен бу бала плюска жырламый икән дип Мин дә аптырап шулай шок каттым, Шулай ләкин булды. андый хәл булырга тиеш түгел. Шундый чиста җырладың, һәрбер сүзең аңлашыла, шундый чиста интонирование, матур бейсең. Елмайып торасың, миңа да күз кыскан булды тагын. Миңа бик ошады. Әлбәттә Миннән егетләр. сиңа 10 сәйлән. 10 сәйлән. Рәхмәт. Әфәрин. Прелесть. Минем сүзем юк, 10 сәйлән. Сүз юк. Бөтен нәрсә всё. Рәхмәт. Сез шундый бөтенегез бер сүздә барыгызда һәр вакытта да. Ну, Бер-берегезне тулландырып кына торасыз. Ничек әйтәсең соң, менә Ие. барлык булган күз алдында. Әз генә, әйтемчә, барыбер дыхание, ләкин 12 яшьтә ниндидер каты дыхание сорау теге иртәрәк әле. Үпкәләр кичкенәрәк. Ие, әле барыбер тавышы үзгәрәчәк әле. Ну, бик чиста җырлыйсың. Вообще. Ие, бик чиста. Миңа бик ошады. Мин шуның өчен әйтәм, җырлап бир әле зин карашын. Әйе. Бер ара ошатып китте менә. Туктат, Мин әле утырам, тыңлыйм, Борны әле күтәрелмәсенә дип мин әзрәк борны төшереп куйым инде. Үзе сөйләмәсен. Безә Әмир әйтте. Ничек инде үзе җырлый. Үзе бездә башкача булырга да мөмкин түгел. Әмир, әйдәгез сезнең дә фикерне. 10 сәйлән миннән. Шул вакытта шундый комментарийлар бирәсем килә. Менә сезгә 12 яшь булса да, гомумән мин күбесенчә нәрсә турында җырны аңладым. Сүзләрен дә күбесенчә аңлаешлы булды миңа. Шул вакытта барыбер авыз ялкау булырга тиеш түгел. Һәрбер әйткән сүзегез тамашачы, жюри әгъзалары, кем дә менә любой кеше аңларга тиеш. Авыз бер кайчан да ялкау булмый. Менә һәрбер хәрефен, сүзен әйтергә аңлаешлы булырга тиеш. Аның сезнең теге зур проблема юк. Күбесенчә мин менә җырын нәрсә турында аңладым. Аннары менә сез бийсез бит инде, менә хәзер дә торасыз. Ул тик тора алмый, әйе. Юк, менә юк. Тора ул туры. Бий башлыйсыз сез, туп-туры басып торасыз. Җырлый башлыйсыз, ничектер үкрәя башлыйсыз шикелле. Ну, менә көзгә алдында да карагыз үзегезне, ярыймы? Ул теге комментарий гына. Укытучыгыз белән бергә аны эшләргә. Гомумән менә образ, җыр, биюләр, елмаюгыз, тотышыгыз, 10 сәйлән. 10 сәйлән әфәрин, нәтиҗә 30 сәйлән. Рәхмәт сиңа, затып калабыз. Әфәрин. Сау булыгыз. Белмим, безнең жюриларыбыз түзә алыр микән? Бик сөйкемле кызыбыз Зәлинә Шакирова. Урманға сықланып ерим, шешмәләр күйені таңылам. Әкиятке келіп кірдім,
шушы урманы юлында. Көңілге нұр илһам толы, güzel orman qoynağında. Yapraklarga sayanışır, kışlar mağlı key suza. Жерні бозмасқа deyip şeyler, olarla oram bolsa. Көп eser mağjiza yaşayır, şuşa urmadı yolunda. Көңілге нұр илһам толы, güzel orman qoynağında. Yeşil gülümde yolanda, güller gözleri gelir. Jileklerge şifa verir, leyse yağır sibeni. Көп eser mağjiza yaşayır, şuşa urmanı yolunda. Көңілге нұр илһам толы, güzel orman qoynağında. Көп eser mağjiza yaşayır, şuşa urmanı yolunda. Көңілге нұр илһам толы, güzel orman qoynağında. Көңілге нұр илһам толы, güzel orman qoynağında. Зәлинә, зинһар, былай йылмайып торма, зинһар, безнең егетләргә жюрига гомумән авыр булачак. Үзләре миңа авыр түгел. Зәлинә, рәхмәт сезгә. Гомумән, образыгыз бик ошады, җырыгыз шундый бик матур җыр. Дулкынланудан ул кайбер моментлар була инде ул вокаль яктан. Миңа калса, сез беренче менә җырны бик матур башладыгыз. Интонация яктан да. Аннары ничектер сезне бәлки дулкынлану хисе алгангадыр, кайбер нюанслар барлыкка чыга башлады инде. Гомумән әйткәндә, барысы әйбәт, тембрыгыз матур. Рәхмәт, бик зур. Уңышлар сезгә, тугыз сәйлән. Рәхмәт. Афәрин. Татьяна Ефремова. Сіз шыққаш, мен сізге соққанып қарап отырдым. Образыңыз бик матур, өзіңіз де бик матур. Бизеклеріңіз де бик матур. Гадәттә, Татьяна, кеше башка кешедә бары тик үзендә булган сыйфатларны гына күрә диләр. Әзрәк шунда миндә сезгә бер кечкенә генә комплимент кыстырыйм әле. Әйе. Өстәге ноталарыңыз бик чиста, мелизмнарыңыз бик матур, ләкин астагы ноталар белән эшләргә кирәк. Минем шундый киңәшем. Вибратыгыз миңа бик ошады. Әйе. Өске ноталарда ул вибратыгыз шундый менә үзенчәлекле. Матур. Миннән сезгә 9 сәйлән. Рәхмәт, бик зур. Миңа сезнең тембрыгыз бик ошады, ләкин менә башымда әйләнеп йөри. Каядыр ишеткән бар уже мин Зәлинәне. Кая ишеткән бар һәм тавышыгыз кемдер искә төшерә, ләкин теге искә төшерә алмыйм. Бүгенге көндә дә шуннан да барлык булган җырыгыз бик матур туры килде. Интонацион әз генә шундый авырлыклар туры килде, ләкин шуннан да Әмир әйтмешли ул гына бары тик каушаудан гына килгән әйбер, чөнки ул теге бер-ике тапкырына булып алды, һаман булып тормады. Шул ягын гына булды. Мин 9 сәйлән куям. Рәхмәт. Ничек инде сез?
Менә бу йөзгә карап. Он сөйлән куя алмас. Ләкин минемчә мин инде һич шикләнмим аларның объектив булуларына һәм инде аларны матур күзләр белән алдап булмый. Нишәтәсең? Ләкин рәхмәт сиңа, бик зур рәхмәт. Тілеклеріңіз үшін бик зур рахмет. Мин әлбәттә үземнең иҗатымда кулланачакмын. Рәхмәт. Рәхмәт. Уңышлар. Әле шуны сүзләрдә әйтеп китә бит әле. Дагырны тырнап. Шок катып карап торам әлеге җегеткә. Ранель Карамиев. Мин көткән идем. Bielle krali tugerekte Dappara dawan kile şebigerekte Bielle kıyga usta basasın Bigre kusta basasın da kungelimne aşasın Bielle kıyga usta basasın Bigre kusta basasın da kungelimne aşasın Bu Tayның яраткан әйберләре. Bielle biyun bigrek şıma Sikrep biyun biz kuşalabız şuna Bielle kıyga usta basasın Bigrek usta basasın da kungelimde aşasın Bielle kıyga usta basasın Bigrek usta basasın da kungelimde aşasın Я такое чувство, что он на меня работает. Kıyga usta basasın, bigrek usta basasın da kungelimne aşasın. Kıyga usta basasın, bigrek usta basasın da kungelimne aşasın. Bielle, kıyga usta basasın, bigrek usta basasın da kungelimne aşasın. Ранель кебекләр турында күңелен биреп, күңеле белән җырлый дип әйтәләрдер мөгаен. Миңа шулай тоелды шәхсән. Сезгә ничек тоелгандыр? Әйдәгез, менә Илгиз әфәндедән башлыйк әле. Сиңа иң авыр эләкте. Син соңгы. Без бөтенебезне беләбез. Тональность югарырак түгел имеше? Юк, без шул тональностьны наоборот аска төшергән идек. Бу оригинал. Киләчәктә. Бие әле аңлыйм дыхание белән теге нитәсен килә. Җырлап чыгасың килә. Ләкин бие әле ул аерым теге сүзләр. Сен аны кушасың бергә. Бие әле нидер акцентлар куеп бетермә шул җирдә. Сүзләрне аерырга кирәк инде булай. Сүзләрне аер. Не акцент белән. Бияләй түгел инде. Ату бер сүз бияләй килеп чыга. Ничектер шулайрак. Мин сиңа белмим, 8 сәйлән куям. Рәхмәт бик зур. Гафу. Бу бары тик киләчәккә үсеш булсын өчен, чөнки шуннан да мин сиңа 11 яшь бирмәсем. Мин сине хәбәрә, сиңа карыйм да 11 яшь бирмәм, 14 яшьлек менә җигет басып тора. Шуның өчен мин сиңа 8 сәйлән бирәм. Ачуланма, зинһар өчен бу киләчәктә сиңа әле нидер этәргәч булыр дип өметләнеп калам мин сиңа, әйме? Бер үк гаибе булмасын. Илгиз шундый үзен гаепле иттереп кайсы. Ничектер шулай. Юк инде, юк, барысы да әйбәт. Онда отыру бик авыр. Сен ул чыннан да аның теге
9'da koy bulan. Ну негедер ne iştege көңілім 8 деп айтан. Ярар. Ярар. Гомумән әйткәндә, миңа сезнең чыгышыгыз ошады. Җыры бик дәртле. Үзегез дә бик яхшы күрендегез. Әйбәт җырладыгыз. Менә ул бит инде шундый җыр. Аңа теге биисе дә килә. Шуңа күрә акцентлар чыннан да булырга тиеш. Бик әлле. Менә аны сез укытучыгыз белән бергә уйлагыз. Җырны эшләвен дәвам итегез. Ул сезгә бик килешә җыр. Биюләрегез дә, үзегез тотышыгыз да шундый бик дәртле җыр. Матур, шундый шаян. Ул сезнең репертуарда булсын. Миннән сезгә 9 сәйлән. Рәхмәт. Фарин, рәхмәт. Таня хәтле әйтеп бетермәл. Бейсең бит. Шамалап бей. Ақтықта тының жетмейәшәк. Ақтықта тының жетмейәшәк. Шуны башыңда саклап йөртәме бу җырда? Менимчә, ул биеп җибәргәч тагы да кирләнеп китте тавыш ачы. Биеп җибәргәч, аның җырлавы рәхәтләнә, чөнки бөтен тынашыла. Ләкин искә төшәле. Ақтықта сузасы бар бит. Дигән әйбердә. Бит әле сезнең югары нота. Ул иң кульминация булырга тиеш. Аны менә дөрес итеп менә кешенең күңеленә җитәрлек менә мощный дип бирергә кирәк. Ә сезнең көч калмады инде ахырга. Чыннан да көч калмады. Сез аны хоп, всё, тәмам, рәхмәт. Алдым, рәхмәт. Бу хәтле гәүдәне биетергә дә кирәк бит әле, җегетләр, кызлар. Бу хәтле гәүдәне биетергә дә кирәк. Сулышта калырга тиеш. Җиренә җиткезеп бирергә тиеш менә шушы ахыргы нотаны. Шуңа күрә чыннан да менә әгәр сезгә бүгенге көндә көч җитми икән, сезнең биюләрегез белән, аны әз генә шамалап, кайбер җирдә теге, гади генә басып торырга, елмаеп торырга да була. Татьяна. Минме? Сез кем генә калды микән дип исемегезне бик яратасыз буга. Гел әйттерәсез. Ранели сәнмесез? Сіз шығуға алып, мен ашынды қарап тұрыз, мен даже уялып қойдым, мәйтем бұл балаға, мәйтем 11, точно 11 еш мекен. Жырығыз менға бик ұшады. Мен мында даже yazып қойдым. Жаңғырап тұратырған тауышларын мен вообще яратам. Жырығыз шындай дәртлі. Бірінші куплетіні жырлағаннан соң мен ойлап қойған емейтем. Жыр бию тұрында, мәйтем, өзі бейір мекен. Аннары енді бейі де башлағаш. Аннары шул қадар қата бейі башлағаш, мәйтем, мұның тыны жетер мекен деп аптыры башладым. Туқта. Мен аны аңлайым, бітігі жырлағанда әлі нәрселер ішлесі келеді, башыңа да тұрасың әлі. Аннары ойлайсың, мәйтем, жырлап бітіресі де бар бет әлі. Міне Амир білен мен келешем. Анда ақырында, міне ұнытмасқа керек. Бегенде тігі дәртләніп кеткеш бейсәңді, ақырында міне бүтін күшіңді бері бітірге керек. И прям жүрәкләріне барып жетсен. Менға бик ұшады. Меннен сеңа 10 сәйлен. Рәхмәт бик зор. Сіз теге панарастающий баскан кебек 8-9-10. Теге айттың бит инде. Оптимистик. Бір солышта қоясыз. Оптимистик рухта сәйләннәр санын тамамладык. Шулай да әле ул Илгиз абыйсын тынычландырырга да тырышты. Нормально. Фарин, рәхмәт, Ранел. Затабыз сине. Барыгызга да рәхмәт. Барлык катнашучыларыбыз да, финалистларыбыз да чыгыш ясады. Инде жюриның да әйтер сүзләре бардыр. Әйдәгез, аларны да тыңлап алыйк. Бик бәхәсләшеп утыралар иде Татьяна белән Илгиз. Нәрсә турында сөйләшә идегез? Әйтәдерик, менә теге 16-17 яшьлек булган яшьләребезгә ничектер җиңелрәк булыр. Нәрсә булса да әйтергәме соң, чөнки алар инде теге ниндидер конкурсларны үткән кешеләр беләләр нәрсәнең нәрсә икән һәм үзенә кабул без әйткән сүзләрне ничектер бүтәнчә кабул итерләр. Ә монда бит инде яшь үсмерләр бигрәк 12, 11, 10 яшь. Бу ничектер канатландырасы да килә, ләкин әйтергә дә менә тоттырыз, менә бу җирегездә үсәрлек җирегез бар. Менә шунда эшләгез, менә моны эшләгез, ничектер үзенә карата йомшаграк дип әйтергә тырышасың инде, барыбер. Ләкин алар барыбер артист, алар кайсы бер әйберләрне белергә тиеш һәм монда йомшаграк була ул. Ә киләчәктә ул бүтәнчә булачак. Беренчедән, барысы да бик талантлы һәм татарча белә торган яшьләр. Бу үзенә карата үзе бер тылсым бүгенге көндә.
Чөнки каягын төрле районнарга кайтып барасың, кайсы бер җирләрдә балалар татарча сөйләшми дә. Ә монда әле татарча сөйләшәләр, аны җырлыйлар. Моң дигән әйберне беләләр. Балалар сезгә уңышлар киләчәктә зур сәхнәләрдә күрешергә син барыгызга да. Бер кайчанда моңаймагыз. Алга карап, нәтиҗәләр эшләп алга барыгыз. Амин шулай булсын. Чыннан да бик талантлы, ачык йөзле, саф күңелле, елмайып кына торалар. Ата-аналарына, укытучыларына бик зур рәхмәт, балалар белән эшләүләренә. Умән сезнең программагызга бик зур рәхмәт, балаларга шундый мөмкинчелек биргән өчен. Чыннан да искитмәле зур тәҗрибә туплыйлар алар бу программада. Үзен алга таба үсә бара, үзләрен сәхнәдә тагын да җиңелрәк тутачаклар. Амин. Һәм чыннан да бүгенге менә тупланган репертуарда җырлары күпсенчә миңа бөтенесе ошады. Матур җырлар, авторларга да бик зур рәхмәт. Менә димәк, балалар өчен җырлар әле һаман да бар, яшиләр, композиторлар язалар. Анысы бик шат күңелемә. Рәхмәт, барчагызга да рәхмәт. Иң мөһиме сезгә дә ошаган бугай аңлавымча, Амир һәм инде бүгенге жюри әгъзаларын бизәп торучы Татьяна, сездән дә бер-ике фикер. Бүген монда килгәндә, сәхнә артында сөйләшеп утырганда да, менә без уйлыйдык. Без ул балаларга үсеш кенә телибез. Менә ул үсешләр ниндидер нюансларсыз була алмый дип уйлыйм. Һәм шуны әйткәндә, без бик борчыладык. Балалар үзләренә авырлык, теге авыр кичереп нитмәс өчен. Чөнки үзләрен бетермәсеннәр, мин начар җырладым, мин менә андый түгел икән дип уйламас өчен бик деликатны гына әйтергә тырышкан идек. Чөнки без аларга яхшылык кына телибез. Шулай булсын. Амин шулай булсын. Сезнең менә үзегезнең тәҗрибәгездән килгән менә бу өлешегез, кертүегез, әйме? Минемчә инде бу ниндидер истегездә торган җаваплылыгызны, миссиягызны үтәүдә бер адым булгандыр. Шуңа күрә сезгә зур рәхмәт эшегез өчен һәм бәяләрегез өчен һәм киңәшләрегез өчен инде иң зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә эшегез өчен. Шуның белән 3нче финал көнебез дә ахырына якынлашты. Безнең балаларыбыз яхшы, матур җырлар җырлап, бәхетле балачакта, бәхетле тормышта яшәсеннәр дип теләп калабыз. Бүгенге бәйге нәтиҗәләрен сез инде үзегезнең экраннарыгызда күрә аласыз. Гомум нәтиҗәләрне сез 4нче киләсе тапшыруда белерсез.